Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ushbu dunyolarni yo'qdan bor qilib, bizlarni shunday ko'rkam ravishda yaratgan Janobi Haq Alloh subhanahu va taolaga eksiz cheksiz hamd sanalarimiz, shukronalarimiz bo'lsa yarar edi. Hamda alamlarga rahmat bo'lib jibarilmish, bizlarga buyuk merosin qoldirgan, har doim bizning uchun duo qilib turgan, qayg'urib turgan suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga ko'ngillarimizning to'rlaridan har doim salovat sharifalarimiz chiqib turib payg'ambarimizga erishib tursa yarar edi. Alloh taolo endi hamma bizga shu shunday keluvlarimiz sababli har bir odamlarimiz sayin kimshida gunoh xatolardan arinirga nasiblardan qilsin hamda shu odamlarimiz sayin ezguliklarimizni orttirib to'lisincha haj hamda umra qilgan savoblarga erishirga Alloh taolo nasiblardan aylasin. Alhamdulillah, hurmatli din qardaşlarım, hurmatli musulmonlar. Yana eng xayrli kunlarda, eng xayrli yerlarda, Alloh yurtlarida, masjidlarda yig'ilishdik. Alloh taolo hamma bizning endi uzun barakatli umrlar nasib aylasin. Davomli ravishda shushulay birgalashib, yig'ilishib, shushulay ko'rkam ravishda jum'alarimizni o'tkazirga nasiblardan aylasin. Hurmatli din qardaşlarım, Alloh subhanahu va taolo Ali İmran surasining 8 oyatida bizga ayta: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana va hab lana min ladunka rahmah innaka antal vahhab. Shu oyatni har birimiz bilamiz deyarlik. Bu bir endi har birimiz bilgan duolardan bo'lib turadi, yashqina o'qila turgan duolardan hamda endi bek ko'rkam ma'noli duolardan. Alloh subhanahu va taolo bizni shu oyati bilan öyrədə bizni dua qılırğa. Ya'ni duada narsa sorarga shu so'zlar bilan ko'rsatib keta bizga. Ni talab etirga, ni tilarga Alloh taoladan ko'rsata bizga shu duosi bilan. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Rabbimiz, la tuzigh. Bizni toydirma. Bizni adashtirma, toydirma qulubana, bizning yuraklarimizni toydirma. Adashtirma, yolg'ish yo'llar bilan olib ketma bizning yuraklarimizni. Toyu, hurmatli din qardaşlarım, oyoq bilan bo'lirga mumkin. Masalan, buzli yerdan borasiz, oyoq bilan toyib ketuv, yuvish yerdan, mayli yer, may to'kilgan yerdan toyib tushuv mumkin. Shulay diqqatingni yo'qoltib, oyoq ostingga qarab bormaganda obinib tushuv mumkin. Shulay birarsi endi oyoq qo'yuv bilan obindirib tushirirga mumkin seni. Ya'ni toyu obinular endi oyoq bilan bo'la hamda bu ishroqda kishi endi yerga kelib tusha. Qalb toyuvi qalb bilan obinuvimiz ul da bo'lsa Alloh taolaning yo'lidan adashuvimiz. Ya'ni oyog'imiz bilan toyib ketsak biz yerga kelib tushamiz. Ammo qalbimiz toysa bu ishroqda odam bolasi jahannam o'tına tusha, hurmatli din qardoshlar. Bu tag'inda qo'rqinchroq bir toyu. Ma'naviy toyu obunuving ko'pga qo'rqinchroq. Shulay aytdi, shunga ko'ra, hurmatli jamoat, Alloh taolaning yo'lidan boruv muhim masala. Alloh yo'lida bo'luv. Ammo Alloh taolo yo'lida o'luv, Alloh taolo yo'lida davomli bo'luv, qoluving, shu yo'lda qolib ta, shu yo'l bilan borib, oxirinda joningni Alloh taolo yo'lida beruving, dinda bo'lib o'luving, bu tag'inda muhimroq, tag'inda ustunroq bir masala. Eng muhim masala shushidir. Chunki buyuklarimiz aytalar, g'ibrat xatimagadir. Ya'ni asli oxirga qaralir dey. Baya oxirga berilir. Oxirina qarab kishiga baya berilir. Biz bit yashqina aytamiz, tatarlarda taralgan so'z oxiri xayrli bo'lsin. Biz mana shushini aytamiz endi. Oxiri xayrli bo'lsin. Eng muhimi oxiri xayrli bo'luvi. Turmushingning ishing bo'lsin yo'l, amal qiluving bo'lsin yo'l. Hamda eng muhimi turmushingning oxiri xayrli bo'luvi kerak. Eng muhimi shushi. Соңга кара, соңгы мизгелләргә карала, хөрмәтле дин кардәшләрем. Әмма соңы баглыдыр безнең хәятыбызга, безнең тормышыбызга баглыдыр. Ягъни гомер буе намаз кыласың икән, диндә яшисең икән, намазга йөрисең, әлхәмдүлилләһ, уразаларыңны тотасың икән, иншалла Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы юлда иң мөһиме инде иң шансың күбрәк шушы юлда үлергә. Намазыңны күбрәк мәчеттә вакыт үткәрәсең икән, димәк ки, шансың күбрәк мәчеттә җан бирергә, сәҗдәдә җан бирергә. Әмма инде тормышыңы адашкан юллар белән барасың икән, тормышыңда хәмер эчәсең икән, дискотекаларга йөрисең икән, зина кыласың икән, бик бөек шансың да шулай ук инде шушы юлда үлеп китергә. Я хәмер эчкәндә, я зина кылып ятканда, андый мисаллар күп. Алла сакласын һәрберебезне, хөрмәтле дин кардәшләребез. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтә, "Тамутуна кама таишун." Яшәгәнегез кебек вафат булырсыз ди. Ягъни ничек яшисез, шулай үләчәксез. Ничек үлдегез, шулай тергезеләчәксез киләчәк тормышыгызда да. Безнең үлемебез безнең тормышыбызның нәтиҗәседер. Шуңа күрә бик дикъкатьле булырга кирәк тормышыбызга. Ничек яшибез, ничек тормышыбызны алып барабыз. Һәм дә Аллаһ Тәгалә шушы аятында безгә безне чакыра дога кылырга: Раббана ла тузигh кулубана бa'да из һадайтана. Я Раббым, һидаят юлларына ирешкәннән соң, хак юлга ирешкәннән соң, иманның тадын, ләззәтен, тәмен алганнан соң, безнең йөрәкләребезне тайдырма, адаштырма, я Раббым, дип дога кылабыз. Дога кылу мөһим. Әмма без кол буларак әле йөрәкләребез таймасын дип гамәл дә кылырга тиеш. Эшләргә тиешбез йөрәкләребез өстендә, таймасын дип, адашмасын дип йөрәкләребез. Аның өчен, я хөрмәтле җәмәгать, без йөрәкләребез таерлык җирдә йөрмәскә тиешбез. Ягъни йөрәкләребезне тайдыра торган әйберләрдән ерак торырга тиешбез һәрберебез. Йөрәгебезне тайдыра ала торган кешеләрдән, җәмәгатьтән, гамәлләрдән, сөйләшүләрдән, ни генә булмасын, йөрәгебезне ни тайдыра ала, адаштыра ала торган һәрбер әйбердән без читләшергә тиеш. Бозлы җир өстендә, бозлавык өстендә торсаң, хөрмәтле җәмәгать, ни кадәр тырышсаңмы, иртәме, соңмы таеп төшеп килеп төшәсең. Чөнки я арасың, я дикъкатеңне югалтасың, инде тиз генә таеп төшергә мөмкин. Шулай ук без, хөрмәтле дин кардәшләрем, уртамыбыз, җәмәгатебез булган җирдә карарга тиеш. Иктикади мәсьәләдә безне адаштыра торган түгелме? Коръәннән ерак түгелме бу булган җәмәгатебез? Без булган җәмәгать безне дингә китерәме? Күбрәк гыйбадәт кылырга өндиме? Яки киресенчә булган җирдә безне һаман начарга чакыралармы? Шушы җирне без уйланырга тиеш. Ни кадәр аягың нык булса да, хөрмәтле дин кардәшләрем, бозлавыкта йөргәндә иртәме соңмы таеп төшергә мөмкин. Шуңа күрә иң мөһиме теге синең сәламәт булуың түгел. Ягъни бозык җирдә була торып синең сәламәт булуың мөһим түгел. Мөһим бозык җирдә булмавың. Андый җиргә кермәвең. Чөнки бозык җиргә кердеңме, иртәме, соңмы ул сәламәтлегеңне югалтачаксың. Мәгънәви яктагы сәламәтлек. Мисаллар тормышыбыздан күреп торабыз. Бер капчык алма булсын, капчыкта 100 алма булсын. 99 алма бозылмаган булсын. Шул йөзеннән берсе генә бозык алма булса арасында, шушы бер бозык алма 99 алманы бозачак. Берәр заман күргәнегез бармы? 99 сәламәт алма бозык алманы сәламәт итә торган. Булмый алай, хөрмәтле дин кардәшләр. Бозылган әйбер тирә-юнендәге әйберләрне дә боза. Сөт, аппак чиста сөт. Бер чиләк сөткә сыердан бер тамчы сидек тамса, Бөтен чиләк нәҗасәткә әйләнә. Бер чиләк сөт бер тамчы белән эчмәслек дәрәҗәгә ирешә, нәҗасәткә әйләнә. Күрәбез, бозык әйбернең зарары никадәр күп. Ни эшләргә кирәк? Бозык әйбердән ерак торырга кирәк. Черегән әйбер, черетмәгән әйбере юк. Черегән әйбер һәр әйберне чертәчәк кырыенда булган. Бозык әйбер һәрбер әйберне бозачак кырыендагы булган әйберне. Шуңа күрә тирә-юнебез бозык икән, әйтмәгез, менә мин үзем шундый яхшы, менә дусларым гына бозык инде, менә мин үзем яхшы алар арасында. Алай була алмый. Яки дусларың синең кебек яхшы була, яки син әйтсәсең икән, мин сәламәт, алар бозык, димәк ки, яки син бозылгансың, яки бозылу юлына баскансың. Икесенең берсе. Башкасы була алмый. Шуңа күрә тирә-юнебездә, хөрмәтле җәмәгать, кем белән аралашабыз, кем белән дуслык кылабыз икәнен. Чын дус күп була алмый. Әйе, танышлар күп булырга мөмкин. Әмма чын дустың дини кардәшең булырга тиеш синең. Син дустыңны күргәчтен Аллаһ Тәгаләне искә төшерттерә торган синең дустың булырга тиеш. Аны күрү белән каралы, тукталы, бу хәтле бу зикеремне әйтмәдем бит әле, бүген Коръән укымадым бит әле дип искә төшерттерә торган бер дустың булырга тиеш. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, шушы әйберләр булмасын дип, адашмасын өчен Аллаһ Тәгалә бездән дога кылдыртты. Раббана ла тузигъ кулубана бa'да из һадайтана ва һаб лана мин ләдунка рахма. Я Раббым, һидаяткә ирешкәннән соң, шушы исламның, иманның, шушы нурын, тадын, ләззәтен алганнан соң безне шушы юлдан адаштырма. Һәм дә үзеңнең каршыңнан безгә рәхмәтеңне бир дибез. Иннәкә әнтәл вәһһаб. Син бирүче, кире әйбер таләп итмичә. Ягъни иннәкә әнтәл вәһһаб, вәһһаб дигән хөрмәтле җәмәгать бирүче дип, каршылык таләп итмичә бирүче дип аңлата. Аңлыйбыз хөрмәтле җәмәгать динебездә. Ягъни Аллаһ Тәгалә чынлап та безгә иксез-чиксез нигъмәтләрен бирә, әмма биргән нигъмәт саен бездән каршылык таләп итми. Әй, таләп итә торган гыйбадәтләребез бар, әмма һәрбер гыйбадәт, һәрбер биргән нигъмәт өчен Аллаһ Тәгалә бездән каршылык таләп иткән булса иде, түләп бетерә алмас идек. Шуңа күрә бу доганы Аллаһ Тәгалә безгә өйрәтә. Әмма хөрмәтле дин кардәшләрем, бер яктан дога кылуыбыз бар, икенче яктан гамәл кылуыбыз бар. Ягъни дога белән генә җырак китеп булмый. Дога мөһим мәсьәлә, кирәк кылырга. Мин доганың дәрәҗәсен төшерер өчен бу сүзләрне әйтмәдем. Әмма дога кылып утырып кына үз тарафыңнан бер әйбер эшләмәсәң, хөрмәтле җәмәгать, күктән генә килеп төшми. Аллаһ Тәгалә сәбәбен дә кылдырта бездән. Без тырышырга тиеш, таймаска, шушы юл белән барырга тырышырга тиешбез, кол икәнлегебезне күрсәтергә тиеш. Һәм дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның моңа карата хәдисләре дә бар. Без үз тарафыбыздан коллыкны эшләргә тиешбез. Эшләргә кирәк булган әйберләр бик күп. Монда сөйли башласак, һәрберсе бер аерым темага кереп китә. Әмма шулардан инде кыскача җыеп эченә ала торган сүзләрне җиткезә безгә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллам. Ул әйтә: әгәр мусульман ди, мусульманда өч әйбер булса ди, ул иманның, исламның тадын, ләззәтен алыр ди. Һәм дә ди, җанын бирсә бирер ди, әмма иманын бирмәс ди. Өч әйбер булырга тиеш ди. Җанын бирсә бирер ди, әмма иманын бирмәс ди. Бу өч әйбернең беренчесе, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһны һәм дә аның Расулын, ягъни Куръанны ва сөннәтне, Аллаһны ва аның Расулын кеше, мусульман кешесе һәрбер әйбердән өстен яратырга тиеш. Иң әүвәл Аллаһ булырга тиеш тормышыбызда, икенчесе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә аларны башка әйберләрдән үзебездән хәтта ныграк яратмасак, иманның ләззәтен ала алмаячакбыз. Ярату тел белән генә булмый. Яратуның мәхәле тел түгел. Яратуның урыны кальбебез. Яратам, яратам, ни кадәр әйтеп торсаң да, хөрмәтле дин кардәшләрем, Ашамлык, ашамлык, ашамлык дип никадәр әйтеп торсак та, ашказаныбыз туймый бит. Нәкъ шулай яратам, яратам Аллаһны дип торсак та, хөрмәтле дин кардәшләрем, йөрәгебездә ул мәхәббәт хакыйкый булмаячак. Һәрбер әйберне өстен күрергә тиешбез. Аллаһ Тәгалә беренче булып торырга тиеш безнең тормышыбызда. Йортларыбызда сөннәт буенча булырга тиеш. Киенешебез мусульманча булырга тиеш, хөрмәтле дин кардәшләр. Модабыз мусульманча булырга тиеш. Мода, мода дип һаман Европа артыннан чабабыз. Йортларыбыздагы мода, хөрмәтле дин кардәшләрем, ниләр генә кайтарып тутырмыйбыз. Нинди генә статуэткалар юк, нинди генә потлар өйгә китерелеп куелмый, нинди генә рәсемнәр эленми, беләбез ярамый икәнен, потның ярамый икәнен. Нәрсәләр генә өйгә тезеп куймыйбыз. Хөрмәтле җәмәгать, ул мусульманнарга әле бер көнне генә бер дин кардәш белән сөйләштек. Мусульманнар була торып та өйләренә финшуйга батып, меңләгән акча чыгарып, аларга әйтәләр махсус җиргә барып статуэткаларны аларга. Моннан ук аңларга кирәк бит инде, ялгыш юл белән. Именно шуннан барып алырга кирәк дип, шуннан баралар. Шуннан барып сатып алалар шул статуэткаларны. Теге киеменә эче тулмаган, сыймаган теге бүксәле нәмәстәне алып кайтып куялар. Әйтерсең дә бер амбар ризык ашап утыра торган бер статуэтка теге. Шуларны куялар, бакаларын китереп куялар, теге бакылтап утырмасын авызына тиен ни тыгып куйган бакалар. Монсы болай, монсы тегеләй, теге мондый шул хәтлек тутыралар шул әйберләрне. Я ул киеменә эче сыймаган бер статуэтка сиңа нинди файда бирсен тормышыңда? Ул бакасы сиңа нинди файда бирсен тормышыңда? Я Аллаһ! Мусульманнар булып әллә ниләргә ышанып бетәләр. Хөрмәтле җәмәгать, йортларыбызда ни генә юк. Ул бакаларны, ул статуэткаларны чүплеккә аткач, алар үз-үзләренә файда китерә, коткара алмый торган, чүплектән дә үзен коткара алмый торган бер статуэтка синең тормышыңда нинди сиңа файда бирсен, нинди акча бирсен? Я адәм балалары. Әллә нәрсәләргә ышанып бетәбез, космос дип, космический сила әллә нәрсә. Бер Аллаһ дип ышана башлый, сезнең акылыгыз киткән диләр. Әллә нәрсәләр сөйлиләр, космические силы, космос, нәмәстәләр сөйлиләр, энергетика ниен, әллә нәрсәләргә ышанып бетергә әзер, Аллаһка ышана алмыйлар. Я шулай бит, хөрмәтле җәмәгать. Ышанмыйбыз диләр, атеист дисәләр дә, әллә нәрсәләргә ышанып бетәләр. Бер хак дингә ышана алмыйлар, бер Раббыбызга ышана алмыйлар. Аллаһ Тәгалә тәүфик һидаят бирсен аларга, хөрмәтле дин кардәшләрем. Ибраһим алейһиссәламның мисалы искә төште. Ибраһим алейһиссәламның кыйссасыннан хәтерләсәгез, әтисе шушы потларны ясаучылардан була. Ибраһим алейһиссәламнән дә аларны мәҗбүри бар сат дип сатырга чыгара. Ибраһим алейһиссәлам ул потларны нишли? Бауга бәйләп чыгып, артыннан җир буенча өстерәп бара. Күргән халкы нишли? Бу потларыбыз безгә ачуы килмәсен дип тизрәк сатып алыйк әле шушы потларны дип аңардан тизрәк сатып алалар. Ибраһим алейһиссәлам нинди пәйгамбәр булып, әле нинди маркетолог та, сатучы да нинди оста булган, хөрмәтле дин кардәшләр. Тегеләр тизрәк сатып алалар, теге потларны мыскыл итеп бара, потларыбыздан безгә зыян, зарар килмәсен дип. Я ул потлар үзләрен саклый алмыйлар, җир өстеннән өстерәлеп баралар. Я икенчесе китә халкы Ибраһим алейһиссәлам потларны балтасы белән чаба да берсенең муенына элеп куя. Озын сөйләп тормыйм, халкы килгәч нәрсә ди, сорыйлар аны чакыртып, син чаптыңмы? Юк, мин түгел ди, менә бу потыгыз итте ди. Я ничек итсен инде ул пот, ул бит агачтан ясалган. Шунда нәрсә ди, менә бу пот башкаларга ни бер ни эшли алмый икән, ничек сез аңардан ризык, кием таләп итәсез ди. Халкы бу акылсызлыкны аңласа да, тәкәбберлекләре сәбәпле кабул итмиләр. Тормышыбызда да шул. Йортларыбызда, я хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһны ярату телдә генә булырга тиеш түгел. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә җанымны бирергә әзер бу юлда дип әйтү, шәфәгате булсын дип дога кылып утыру белән йортларыбызда бер сөннәт булмаса, сөннәт буенча яшәмәсәк, Аллаһтан рәхмәте килмәячәк безгә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бүген ишекләребезне шакыса, битләребез кызарыр микән, юк микән дип һәрберебез үзебезгә сорау бирик. Шулай ук, хөрмәтле җәмәгать, икенчесе, беренчесе булды Аллаһ Тәгалә белән Рәсүлен иң өстен ярату, башка әйберләрдән дә өстен ярату. Икенчесе, Яратуың Аллаһ ризалыгы өчен ярату. Ягъни кемне генә, нәрсәне генә яратмасаң, Аллаһ ризалыгы өчен ярату. Кешене яратасың икән, ни өчен яратасың? Башта уйланырга тиеш син, Аллаһ каршында, Аллаһ катында бу кеше яратылырлык кешеме, юкмы? Аллаһ Тәгалә яратамы бу колын, юкмы? Аллаһ Тәгалә каршында изге кол икән, ярата икән аны Аллаһ Тәгалә. Каян беләбез? Курани сөннәттән тикшерәбез. Ярата икән, син дә яратасың. Аллаһның дошманы икән, син дә аны яратмыйсың. Бу йөрәкләребезгә карар тормышта кызганычка каршы еш кына үзебез бирәбез. Кемне кертергә, кемне кертмәскә йөрәкләребезгә үзебез уйлыйбыз. Әмма алай булырга тиеш түгел. Йөрәкне кем безгә бирде? Йөрәкнең хуҗасы кем? Аллаһ Тәгалә. Менә кемне Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә йөрәккә кертергә, менә шушыларны гына без кертергә тиеш йөрәккә. Кемне Аллаһ Тәгалә яратмый икән, без йөрәккә аларны кертмәскә тиеш. Интернетларда, социаль челтәрләрдә кемнәрне карап утырабыз бүген? Берәр вәгазь чыкса, тизрәк качырабыз. Берәр хикмәтле сүз диннән язылган икән, лайкын куймыйбыз, нитмисбез, таратмыйбыз. Берәр динсез булган кешенең сүзе булса, өч юллык сүзен туктаусыз укыйлар, сөйлиләр, менә шушындый хикмәтле сүзләр әйтте дип, лайкын куялар, тараталар. Йолдызлар дип кешеләрне йөртеп, алар тормышы белән яши башлыйлар, аларга охшарга тырышалар, спортсменнары булсын, динсезләргә карап, аларның тормышы белән яши башлыйлар. Хөрмәтле җәмәгать, кемне яратасыз, шуның белән кыямәт көнендә торгызылачаксыз. Әл-мәрру мә'ә мән әхәббә дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Яраткан кеше ярату, яратылган кешең белән бергә булырсың ди. Шуңа күрә кемне яратабыз икән карарга кирәк. Кыямәт көнендә мөселманнар белән бергә булырга телибезме, динсезләр белән булырга телибезме? Шуңа күрә яшәешебез мөселманча, киенешебез мөселманча булсын. Хөрмәтле җәмәгать, дин сезне һич күрдегезме чапан, чалма киеп урамда йөрүен? Яки динсез хатыннарның яулыкларын бәйләп тулысынча шәриат буенча киенеп йөрүләрен күргәнегез бармы? Һәр көнлек тормышта, теге бер киенеп чыгар өчен генә түгел, мода буларак кына күрсәтер өчен түгел, тормышында, хәятында. Юк, алар безнең моданы кабул итмиләр. Менә ничек алар хакыйкатьтән качалар, без дә көферлектән аларның шушы бозыклыкларыннан качарга тиешбез. Кальбебездә дошманлыкның сыйфатлары бар икән, ярату бар икән, модасы бар икән, Аллаһ Тәгалә кальбебезгә кермиячәк. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте безнең йөрәгебездә булмаячак. Бер җирдә туплана алмый дошман белән, Аллаһ Тәгаләнең дошманы белән Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Шуңа мин еш кына моны аңлатам, сакал мәсьәләләрен аңлатам. Кием мәсьәләләрен, мөселманча костюмнарны аңлатам, хөрмәтле дин кардәшләрем. Сораучылар булалар галстук турында. Мин сүгеп әйтмим, галстук кисәгез харам түгел, әмма кисә, кимәсәгез хәерлерәк, хөрмәтле дин кардәшләрем. Үз модабыз булсын. Стойка воротниклар белән әлхәмдүлилләһ җитәкчеләребез дә йөри. Шушы моданы кертик, киик. Әлхәмдүлилләһ тегүчеләр бар. Ана алга, артта Тимерхан да алга утыра. Тектерегез, киегез. Тимерханны рекламировать итәм. Тимерхан, син безнекеләргә скидка яса инде, яме, тектерергә килгәчтен, яме. Ирек мәчетеннән дисәләр, очсызрак тек, яме. Күбрәк сораучы булса, очсызлана ул әйберләр, теге кыйбат дип уйласагыз. Менә очсызрак та тегәчәк, иншалла. Киегез, җомгаларга киеп килерсез, иншалла, шул киемнәрегезне. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, әйтәм бит, яшәешебез, кыяфәтебез, бөтен әйбер мусульманча булыйк. Үзебезнең бөек динебез бар, чиста динебез бар, хөрмәтле җәмәгать. Без аларга мохтаҗ түгел, аларның шушы бозык Европаларына. Һәм дә өченчесе, хөрмәтле дин кардәшләрем, ул да булса көферлеккә кире кайтуны, көферлек гамәл кылу, көферлекләрнең модаларын җәһәннәм утына, утка төшүдән дә авыррак күрү. Ягъни кире көферлеккә кайту уттан янудан ныграк куркырга кирәк. Уттан янудан да күбрәк куркырга кирәк көферлеккә кайту, көфер гамәл кылу, аларның модаларын ярату, аларның модаларын йөрәккә кертүләрне. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, менә шушы әйберләрне тупласак, без иманның тадын алачакбыз, тәмен алачакбыз. Намаз кылганда рәхәтлек белән, тәм белән кылабыз. Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте, рәхмәте киләчәк шушы җирлекләргә. Аллаһ Тәгалә шул ук Раббыбыз Ибраһим алейһиссәламны уттан коткарган, утны Зарарсыз иткән Раббыбыз шул ук Раббыбыз. Муса алейһиссәлам каршында диңгезне ачкан шул ук Раббыбыз. Аллаһ Тәгалә бер мизгелдә ахшам белән ястү арасында бөтен әйберне үзгәртергә мөмкин. Әмма бит бу сынау дөньясы без соралачак дөнья булганга күрә бездән көтә Аллаһ Тәгалә. Безгә аннарын нигъмәтләрен бирер өчен бездән таләп ителә шушы әйберләр. Тирә-юнебезне без үзгәртергә тиеш, үзебез өстебездә без эшләргә тиеш. Аллаһ Тәгалә инде һәммәбезгә хакыйкый мөселманнар булырга насыйплардан әйләсен. Аллаһ Тәгалә һәммәбезнең шушы догасын кабул итсен. Раббана ла тузигъ кулубана бә'дә из һадайтана ва һаб лана мин ләдунка рахма иннака антал ваһһаб. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә Аллаһ юлыннан барырга насыйплардан кылсын. Шушы юлда дәвамлы булырга насыйплардан әйләсен. Һәм дә җаныбызны биргәндә иман белән бирергә насыйп вә мияссәр әйләсен. Монда тупланганыбыз кебек Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә Фирдәвес җәннәтләрендә бергә күрешергә насыйп вә мияссәр әйләсен.